За этот год, с прошлого форума, много чего сделано и не сделано. Одним из главных, наверное, достижений, и это достижение, это сохранение традиции проведения национальных праздников в наших странах, в своих странах. Это Сабантуев и других национальных праздников. Очень приятно, и хочется отметить, что с каждым годом национальные праздники, татарские праздники проходят все с большим размахом, привлекается как больше татар. Biz Tatarstan, Qozon, Yevropa için нәрсә бирә алабыз? Biz дә урында гына басып тормыйбыз. Biz һәр вакыт эшләп торабыз, ниндидер яңа проектлар эшләргә тырышабыз. Әгәр дә сезгә кызык булса, мин сезгә бер-ике безнең шушы елны күп тапкыр эшләп килгән һәм инде бу елны беренче тапкыр гына эшләгән проект турында сөйләп китәсем килә. Безнең сез белгәнчә инде ел саен biz оештырабыз Мин татарча сөйләшәм акциясе. Мин теге елны да аны сөйләгән идем сезгә. Ул инде шундый халыкара бер зур акцияга әверелде. Димәк, ни өчен без аны оештырабыз? Гадәттә татар чаралары ул нинди? Ул ниндидер бер чәй йорты, яисә мәдәният йорты, конференц залы. Шул конференц залына килеп тулалар татарлар. 100-ме, 200-ме, 50-ме, 5 кешеме. Һәм бер-берсенә нәрсәдер сөйлиләр, шатланалар. О, без татарлар әле исән икән, бер-берсен күрәләр һәм таралашалар. Без үзебезнең милли ниндидер традиция булсынмы, тел булсынмы, яисә дин булсынмы, без аларны башкаларга таратырга һәм танытырга тиеш. Ничек ислам безнең милләтебезне, безнең динебезне, телебезне саклады. Чөнки менә Европада караганда, безнең Эстониядәме, Латвиядәме, Финляндиядәме ислам дине бик мөһим фактор булган милләттәшлекне сакларга. Музыкада, фәндә, архитектурада югары дәрәҗәдә мәдәният без бар иде. Һәм нинди аның фрагментлары хәзер дә бар. Совет чорыннан калып килгән. Һәм мин үзем күп еллар түгел инде 8 ел буе кулъязмалар белән шөгыльләнәм. Баштан Омск университетында экспедициялар белән төрле кичкенә авылларга барып, ике İngiliz kişisi birbirlerin Kudreti Hindistan'da görüşseler nindi dilde aralaşır. İngiliz dili. No iki Fin yegeti kızımı var birbirlerin İspanya'da görüşseler var nindi dilde söyleşir. Fin dilinde söyleşir. İki Tatar görüşseler kadar şekilde var Rusya'dan bulsalar var nindi dilden söylerler. Rusça söylüyorlar. Ama Finlandiya'dan bolsan İngiltere'den söylüyorlar. Fince. Bu bizden kolabızda, anlıyorsunuz mu? Biz sayılıyız. Biz sayılapız. Biz sayılıyız.